Бәхет. Нәрсә ул бәхет? Бәхет. Хыялларның шынга ашкан көнен көтүдер. Тормыш юлын матур гамәлләргә, изгелеккә күмеп үтүдер. Бәхет бит ул синең янәшәңдә якын кешең атлап барганда, әти-әни хәер дуга кылып, олы юлга затып калганда. Бәхеттер ул һәр чак иң башында туганыңның кулын тойганда. Яхшы хәбәр туган яктан жылы җилләр исеп куйганда. Бәхет иңер үз кыйблаңа багып, шын күңелдән дуга кылганда. Шикләнмәгән олы бәхет бит ул яшәвеңдә мәгънә